Эфирда яңалыклар тапшыруу исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Сөйүнергәме, көйүнергәме, бакчачылык ширкәтләрен төзекләндерүгә республика бюджетыннан 151 миллион сум акча бүленде. Әмма төзекләндерү бакча рейсләренә яңа бурычлар йөкле. Быел шәһәр проспектлары гына түгел, ишегалды юлларын да төзекләндерәләр. Ремонт эшләре нинди комплексларга кагылачак? Сулыклар янына юл ябык, экологлар су объектлары янына керүне чикләүчеләрне ачыклый. Татарстанның халык артисткасы Хания Фәрхи вафат. Тукай районы бакчачылык ширкәтләрендә төзекләндерү башланды. Юлларны ремонтлауга, скважиналар казырга, көнкүреш калдыкларын җыярга, контейнерлар урнаштыруга һәм электр шелтәрләрен төзәтергә республика бюджетыннан 151 миллион сум акча бүленде. Тукай районына 100 бакчачылык ширкәте карый, әмма акча барысына да җитмәячәк. Өстәвенә инде дәүләт ярдәме алган бакчачылык рәисләре дә каршылыкларга очраган. Сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Черемушки бакчачылык ширкәтенә дәүләт ярдәм итәчәк. Бакчачыларга насосларны алмаштырырга су бирү станциясе төзергә вәгъдә иткәннәр. Быел җәй коры булмады. Шуңа күрә бакчачылар су эзләп мәшәкатьләнмәгән. Башка елларда исә су тау башында яшәүчеләргә кадәр барып җитмәгән. Начаррагы инде баштарак. Кайсы тауга килеп җитә, менә допустим бигрәк җир була бит инде, анда су менеп битәлми. Инде менә аскарак ниләрдә анда су һәр вакытта бар. Хәзер менә безнең өченче гара дип атала, икенче гара дигәндә ул туры динә биклегенә карап инде. Бер яктан караганда мондый ярдәмгә шатланырга кирәк, чөнки бүген су станциясын бакча ширкәте үз акчасына төзи алмый. Ширкәт җиренең кадастр бәясе арткан. Элек бу сумма 18 миллион сум булса, хәзер 132 миллион сум. Шул уңайдан салымнар да арткан. Дәүләтнең мондый ярдәме вакытында килгән булып чыга. Әмма икенче яктан бу акчаларны алыр өчен бакчачылык ширкәтендә җир белән бәйле мәшәкатьләр туган. Сегодня уже 27 июля, пока мы никого не видели, никаких. Единственное, что мы сделали, значит, нас администрация обязала взять участки, вот эти участки земли в собственность, провести межевание этих участков. Значит, межевание стоит денег, и стоит немалых денег. Вот, и мы, значит, вот сейчас мы межевание провели, землю мы отвели. Су станциясын төзүгә киткән чыгымнар зур түгел, әмма киләсе елда берничә чакрымга сузылган юлны төзергә алынсалар, җирне рәсмиләштерүгә 1 миллион сумга якын акча чыгарасы була. Ә менә Весна бер ширкәтендә чыгымнар зур түгел. Ике урында көнкүреш калдыкларын җыяр өчен контейнерлар куелган. Тиздән эшәргә яраклы су чыганагы буларак скважина казыячаклар. Әлегә бакчачылар суны чишмәдән ала. Вот скважина у нас была в 78-м или 80-м году. Была здесь скважина, но она то ли заилилась, то ли что. Может быть, сменилось руководство. У нас тут ушел, наш председатель ушел, Весну-2 сделал, открыл. И скважина эта у нас как бы замерла. Вот она будет около ворот. Дәүләт ярдәме кысаларында Тополя, Ассорти, Бумажник бакчачылык ширкәтләрендә дә юлларны төзекләндерәчәкләр. Тукай район администрациясында калган бакчаларда да юлларны төзекләндерергә киләсе елга да финанс ярдәме булыр дип өметләнәләр. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Росреестрның игезәк сайтлары барлыкка килгән. Республика буенча Росреестр идарәсе Росреестр.ру сайтының символикасын мошенниклар куллана башлаган дип кисәтәләр. Алар интернет кулланучыларны алдап, бердәм дәүләт күчемсез милек реестрыннан бушлай бирелергә тиешле мәгълүматларны акчага тәкъдим итә. Идарәнең махсус сайтлары исә Росреестр.ру һәм Росреестр.татарстан.ру адреслары буенча теркәлгән. Икенче ресурслардагы мәгълүмат дөреслеккә туры килмәскә мөмкин. Татарстанның халык артисты Хания Фәрхи вафат. Бу хәбәрне журналистларга Татар дәүләт филармония директоры Кадим Нуруллин раслады. Рәсми булмаган мәгълүматларга караганда, җырчы Тәтешледә әнисендә кунакта булганда аңын югалткан. Хания Фәрхи Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты исемнәренә ия. Аның репертуарында 300дән артык җыр. Иң танылганнары арасында Казан кичләре, Әлдермешкә кайтам әле, Онытылыр димә һәм башкалар. Бүген артист Казанда Әлфия Авзалова истәлегенә багышланган концертта чыгыш ясарга тиеш булган. Исегезгә төшерәм, әле күптән түгел генә җырчы гастрольләр белән Чаллыда да булды. Хания Фәрхи берничә ел безнең шәһәрдә яшәп иҗат итте. Чаллы тамашачысы аны үз итте, килгән саен тулы зал белән каршы алды.
Быйыл Ишегалды юлларында да зур түзүклөндүрүү көтөлөм. Бу хакта Ноэль Мәхдиев матбугат конференциясында билдирди. Ремонт шәһәрнең 9 комплексында узачак. Яңа шәһәрнең 2нче комплексында яшәүчеләр Ишегалды юллары сугыштан соң кебекди тирән чокырларны комплексын теләсә кайсы юлында очратырга мөмкин. Машиналарга аларны урап узыр өчен бордюрга менәргә туры килә. Һәр көнне йөрсәң монда инде ай сайын сервиска кирергә кирәк. Тут тәгәрмәч, тут подвеска. Если проходит дождь, соответственно, все эти ямы заполняются водой, все машины обрызгивают, людей брызгают, детей брызгают. Ну, вот сейчас машина проезжает тоже, все стучит. 6нчы комплекста да шул ук хәл. Машина йөртүчеләр ремонтны түземсезлек белән көтә. Ямочный ремонт как-то сделали тут месяц назад. Приехал КамАЗ, 2 лопаты бросили и... Капитального не было. Ну, не было, не знаю. Давно не было. Но я 10 лет живу в этом доме 601, я не видел, что капитальный ремонт делали местных дорог. Быйыл яңа шәһәрнең 52нче, 29нче, 4нче, 5нче, 6нчы комплексларның ишегалларында капиталь төзекләндерү узачак. Академик Рубаненко урамында киңәйтергә телиләр. ГЭС бистәсенең 7нче, 8нче комплекс ишегалларында да төзекләндерү узачак. Вы посмотрите, что происходит во дворах, мы же тоже понимаем. Объективно мы еще во дворы не заходили. В этом году мы начинаем работу во дворах. Там тоже работы непочатый и не начатый край. Ишегалдындагы юлларны төзекләндерүгә 250 миллион сум акча бүленгән. Эшкә кайчан керешерләр әлегә билгеле түгел. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Мәскәү проспектын яна ябып торачаклар 28-29 июль көннәрендә. Проспектта трамвай юлларына бу юлы ГЭСка барган якта резина җәю сәбәпле Акмәчет тукталышыннан Биляев урамына кадәр участок ябыла. Җәмәгать транспорты бу көннәрдә Автозавод һәм Вахитов проспектлары аша Тынычлык проспектына чыга һәм Биляев урамыннан Мәскәү проспекты кабат кайтып хәрәкәтне дәвам итәчәк. Сулык янына үткәрмиләр. Экологлар су объектлары янына керүне шикләүчеләрне ачыклый. Мондый хокук бузулар күбрәк бакчачылык ширкәтләрендә очрый. Җирле халык күл һәм елгаларны койма яки башка корылмалар белән уратып ала. Заря бакчачылык ширкәтендә урнашкан Лопатная күле янына башка бакчалардан һәм шәһәрдән дә киләләр. Сулык янына бер йорт янындагы тар сукмактан гына узып була. Вот это вот считается водным объектом. Так. И любой желающий должен иметь право и возможность свободно пройти по берегу данного водного объекта, посетить, порыбачить, покупаться. Әлеге бакча участокларына 40 ел диләр хуҗалары. Йортлар һәм каралты кураларны төзегәндә сулыкка юл ябу турындагы закон булмаган. Шуңа күрә бакчачылар әлеге хәбәрне яңалык дип кабул итте. Будем забор на метр сюда удалять, пусть ходят. По данному нарушению предусмотрен штраф административный, это от 3 до 5 тысяч рублей. Ну и, соответственно, с ликвидацией данного нарушения. Уйлап карасаң, бу территориялар физик затларга карый бакчачыларның күбесе кыймаларын сүтәргә риза түгел. Әмма проблеманы чишү юлы бар. Кыйма ишеген ачык калдырырга мөмкин. У нас калитка не закрывается. Даже гидростроители приходят и кормят лебедей, заходят. У меня все время открыто. Сулык кырыйында агач көймәләрдән һәм башка предметлардан да котылырга туры киләчәк. Әгәр бакчачылар эколог таләпләрен үтәмәсә, эш судка кадәр барып җитәргә мөмкин. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Иртәгә 28 июльдә иртәнге 10-нан 12-гә кадәр Казан район ара табигатьне саклау прокуратурасы гражданнарны әйләнә-тирә мөхитне саклау һәм табигатьтән файдалану мәсьәләләре буенча кабул итә. Кабул итү экология министрлыгының Кама буе территориаль идарәсендә узачак. Белгечләр шәһәрдәшләрне җиңүнең 40 еллыгы урамы 64-нче йортта 13-нче кабинетта көтеп кала. Иртәгә шәһәр халкы төп чаллылар көнен бәйрәм итәчәк. Күңел ачу сәгать кичке 5-тә Тукай яр буенда һәм Үзәк урамында узачак. Бу көн 1985 елда Чаллыда туып үскәннәр очрашуыннан соң истәлекле булып калган. Хәзер бу бәйрәм ел сайын 80нче еллар музыкасы, Чаллы турындагы җырлар, биюләр белән уздырыла. Үзләренең туганнарын, якыннарын күрергә бу бәйрәмгә төрле илләрдән, шәһәрләрдән җыелалар. Бүгенге менә шулар, кичләрегез имин үтсен, сау булыгыз.